Сәлам, дуслар! Без бүген Мамадыш районында. Биредә журналыбыз яшь көрәшчеләр һәм гомумән Татарстан спорты өчен бик мөһим чара уза. Ул да булса 15-16 яшьлек үсмерләр арасында Ялкын журналы призына көрәш ярышы. Бүген без сезгә әлеге чараның иң матур мизгелләрен күрсәтергә тырышырбыз. Киттек! Менә безнең инде Ялкын журналы белән бергә федерациянең традиция кереп, еллар дәвамында бара торган шушы матур көрәш бәйгесе быел биредә Мамадышта менә Безнең легендар, матур татарның бөек, матур шәхесе буларак һәм бик күпләргә нинди булырга теләсәң, менә шушы кеше кебек булырга дигән Рафаэль Мөхәммәтшин истәлеге белән бәйле бергә үтә һәм аның туган авылында үтә. Ул биредә хуҗалык җитәкчесе булып эшләде. Менә әйтеп үттеләр, ике дистә елга якын район Сабантуй батыры, спорт остасы. Менә безгә, инде яшүсмер егетләребезгә, Бер матур тормыш һәм киләчәк өчен шәхес үрнәге. Уважаемые тренера, гости сегодняшнего мероприятия и, конечно же, юные борцы, разрешите приветствовать вас в таком прекрасном спортивном комплексе на гостеприимной Мамадышской земле и пожелать, чтобы вот не каждое соревнование, наверное, набирает более 300 сегодня борцов. Во-первых, его отличает сегодняшнее соревнование его массовость. Вот решите, чтобы соревнования прошли на высоком уровне, чтобы показали вы красивую борьбу, технические приемы, чтобы прошли они без, без, так, травм, так сказать. Это здорово, что также борьба остается номер один в нашей республике. Хәерле көннәр, хөрмәтле яшь көрәшчеләр һәм инде бу залга җыелган атаклы, данлыклы көрәшчеләр. Ялкын журналы өчен көрәш ярышы ул бер дә юкка түгел, ни өчен ул Ялкын журналы спорт төре, ул матбугат чаралары белән бәйле. Менә сезнең ишеткәнегез бардыр инде, Ватаным Татарстан газетасы призларына ярышлар узып тора. Быел аның юбилей елы булды, 60 еллыгы. Шулай ук анда Татарстан яшьләре газетасына бар. Сабантуй балалар журналы газетасына ярышлар бар. Һәм менә инде икенче ел рәттән Ялкын журналы призларына да ярышлар уза башлады. Бу инде ниндидер бер гаделлелек дип әйтергә мөмкин, чөнки бу һәр яшь категориясе белән бәйле ярышларның үз матбугат чарасы белән бәйле ярышлары барлыкка килде дигән сүз. Бүген биредә Татарстанның 37 районыннан 303 яшь көрәшче җыелды. Алар инде үз районнарында беренчелекне яулап, хәзер инде Татарстан дәрәҗәсендә көрәшәләр. Ярыш ике көн дәвам итәчәк. Бүген исә аның беренче сайлап алу кебек турлары, ә иртәгә исә финал булачак һәм инде иң кайнар көрәшләр нәкъ менә иртәгә булачак. Дуслар, көрәшнең менә иң үзенчәлекле һәм иң матур яклары менә шундый чибәр, матур гәүдәле һәм гомумән спортлы егетләр һәм аларга беренче соравым бар. Егетләр, сәлам, исемнәрегез? Илнур. Рәсил. Айвар. Егетләр, ничә яшьтән сез көрәш белән шөгыльләнәсез? Унда. Дүртенче класстан инде. 11-дән. Менә нинди җиңүләрегез бар, әйтә аласызмы бүгенге көндә? Чемпион Татарстана, призер России был. Чемпион Казан алдым. Призер Татарстана был. Менә хәзер икенче сорау сезгә. Ни өчен көрәш менә иң яхшы спорт? Көрәш? Ни өчен көрәш иң яхшы спорт? Менә почему? Ну, как объяснить-то? Чөнки ул милләт көрәше, татар көрәше. Без татардан, татарлар булгач, нидән инде килә? С крови. Сезнең чемпионнарны ничек тәрбиялисез? Сезнең серләрегез нинди? Аларның башта үзләренең теләкләре булырга тиеш. Менә мин Казаннан булам. Тренерның да теләге булырга тиеш, беренчедән. Шул инде йөрергә, соревнованиеларга йөртергә. Ә менә көрәшчеләрегезне ничек менә мотивируете? Менә теге пряник беләнме или күбрәк палка беләнме? Мотивировать итәбез инде. Минем шундый характер инде үземнең дә. Горячий кровь дип әйтмәкче булам. Мотивация бирәм инде көрәшчеләргә. Но бүген җиңелде малаем, шунысы обидно. Сәлам, исемең һәм сиңа ничә яшь? Миңа, минем исемем Ихтияр, миңа 15 яшь. Ничә яшьтән син көрәш белән шөгыльләнәсең? 12 яшьтән. Молодец. Менә әйт әле, менә бүгенге ярышка спортчылар ничек әзерләнә? Анда диета тотамы, көн саен тренировкалар. Менә син ничек әзерләнәсең турнир алдыннан? Мин диета тоттым, тренировкаларга бардым. Ә, ничә сәгать тренируешься көненә? 2-3 сәгать. Көндәме? Ие. Менә бүген ничек, ничек уйлыйсың, җиңәсеңме яисә ничек? Белмим, ничек була шулай. Ә болай җиңергә планаймы? Ие. Давай, уңышлар сиңа. Бер биш, и. Менә көрәшче бишле бирде, аның кулы да каты була икән. Уф. Дуслар, Зилә ашарга киткән арада мин микрофонны үземә алдым, әмма һәм бу юкка гына түгел, чөнки хәзер мин иң мөһим яңалыкларның берсен хәбәр итәчәкмен. Без бүген көрәшнең беренче көнендә биредә игълан иттек конкурс. Менә мондагы көрәшчеләр, кунаклар арасында алар безнең телеграм каналга язылырга һәм инде үзләренең шушы залдан фотоларын җибәрергә тиешләр иде. Без хәзер җиңүчеләрне билгеләячәкбез. 9 номинация буенча, я 9 номинация, я 7 номинация буенча әле без билгеләмәдек. Әмма вообще фотолар шул хәтле күп килә. Инде без алдык 45 фото, бу әле ярты сәгать эчендә. Мин даже уйлый да алмыйм, ничә фото киләчәк бер сәгатьтән соң. Һәм инде тиздән җиңүчеләр билгеле булачак. Булдыра алсак, иң безнең мерч футболка җиңүче белән без интервьюда сезнең белән эшләячәкбез. Безнең белән калыгыз. Чынлап та көрәш бик кискен бара. 43 команда, 305 көрәшче. Жаңа бу бит инде һаман алышынып тора торган. Составлар гел алышынып тора, яшьләр килеп тора. Ну, көрәш бик киеренке, бик матур бара. Аннан бу яшьләрдә тагын бер үзенчәлеге шулдыр. Булар тотынуга көрәшә башлыйлар. И монда күбрәк теге көрәш алымнары да күбрәк, активрак булар, бер җыеп әйткән вакытта. Бик теге булдыра алганча, кешеләреннән килгәнчә, үзләре арасыннан кем көчлерәк икәнне күрсәтү өчен бөтен көчләрен биреп көрәшәләр. Конкуренция бик көчле бара, но көчлеләр җиңгә инде. Монда теге стеналарда булыша дигән халыкта шундый сүз бар бит. Команда буенча караганда, кичәге көннең ярыш нәтиҗәләре буенча Мамадышның күрсәткечләре бик әйбәт иде. Арча Балтач егетләре, Кукмара егетләре, Чаллы һәм башкалар, гомумән бик состав быел бик тере бара көрәш, бик актив бара. Дуслар, шуның белән көрәш тәмам һәм карагыз әле кырыебызда монда нинди батыр егетләр, ана барысы да бу төренең җиңүчеләре һәм барысы да көрәштеләр, көрәш гадел булды һәм бик эмоциональ булды. Шуның белән бетте. Рәхмәт, пока-пока.